إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ғаламнарны юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз әгәр дә бу дөньяда кемне дә булса хак юлдан яздырса, аны бүтән бер кем дә ул юлга туры чыгара алмас. Аллаһ Раббыбыз үзенең рәхмәте белән кемне дә булса туры юлга күндерсә, аны бер кем дә бүтән шул юлдан адаштыра алмас. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәгъд, мөхтәрәм җәмәгать, бу дөньяда һәм бу кануннарда Аллаһы Тәгаләнең хикмәте, Аллаһ Тәгалә үзенең мәхлукларын бер дәрәҗәдә барлыкка китермәде. Фәрештәләр арасында бар иң зур фәрештәләре, кешеләр арасында бар иң зур, иң дәрәҗәле, иң абруйлы кешеләр. Ул да булса пәйгамбәрләр, илчеләр. Һәм шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, вакытлар арасында да, җирләр, урыннар арасында да бар иң дәрәҗәле, иң мәртәбәле, иң абруйлы вакытлар һәм урыннар. Һәм Аллаһ Тәгаләнең хикмәте, Аллаһ Тәгалә бу вакытларны һәм урыннарны ул былай гына айырып куймады. Ул былай гына аларны билгеләмәде. Ул урыннарда, ул вакытларда башкарыла торган изгелекләргә Аллаһ Тәгалә тагын да күбрәк әҗр савабын вәгъдә итте. Һәм шулай, мөхтәрәм җәмәгать, безнең дә хәзер яши торган вакытыбыз, хәзер безнең Зөлкағда ае тәмамланып килә. Һәм менә бу иртәгә берсе көнгә яңа ай, Зөлхиҗҗә ае башлана. Һәм Зөлхиҗҗә ае безгә нәрсәсе белән кадерле? Ул безгә нәрсәсе белән бик тә әһәмиятле? Зөлхиҗҗә аеның беренче 10 көне ул бөтен ел дәвамында иң хәерле көннәрдән булып санала. Һәм шул көннәрдә башкарылган изгелек башка көннәрдә башкарылган изгелекләргә карый тагын да күбрәк әҗр савапка ия була. Һәм бу мөхтәрәм җәмәгать Аллаһы Тәгаләнең безгә биргән рәхмәте, безгә биргән михрбанлыгы. Ни өчен? Чөнки без кешеләр, без зәгыйф мәхлуклар. Без зәгыйф җаннар. Без туганда да ана карныннан бер нәрсә белмичә туабыз. Без яшәгәндә дә үзебезнең нәфсебез белән, шайтан вәсвәсәләре белән көрәшеп яшибез. Һәм Аллаһы Тәгалә безнең мондый булуыбызны күреп, безгә тәүбә ишекләрен ачты. Һәм шулай ук безгә нинди дә булса вакытларны, урыннарны, гыйбадәтләрне айырып күрсәтте.
Син адәм баласы ел дәвамында хаталанырга мөмкинсең. Ел дәвамында зәгыйфләнергә мөмкинсең. Синең хәтта торышың, иман торышың ул бер төсле түгел. Ул яки инде тәкъвалыгың арта синең, синең тәкъвалыгың кими, әмма ләкин сиңа ярдәм йөзеннән Аллаһ Тәгалә нәрсә бирде? Аллаһ Тәгалә безгә шушындый фазилатлы көннәрне бирде. Ул көннәрне без кулланып, үстебездәге булган хаталардан арынырга һәм безнең багажларыбызга, чемоданнарыбызга, кесәләребезгә җыярлык байлык, әҗр савапларны мулдан бирде. Һәм Пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең мәшһүр булган бер хадисендә булай дип әйтә: Аллаһ каршында иң чиста булган һәм иң зур әҗергә ия булган изгелекләр ул Курбан шалуның 10 көне дип әйтә. Ягъни Зөлхиджә аеның 1-нче 10 көне дип әйтә. Һәм шунда сахабалар сорадылар: "Эй Аллаһ илчесе, Аллаһ юлында көрәшүдән дә карый хәерлерәкмени?" дигәч, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Әйе, Аллаһ юлында көрәшүдән дә хәерлерәктер, илля мәгәр кеше үзенең җаны белән, үзенең мал-мөлкәте белән һәлак булса гына, шул вакытта гына артыр" дип әйтә. Әмма ләкин башка бөтен эшләр, бөтен изгелекләр бу Зөлхиджә аеның 10 көнендә башкарыла торган изгелекләргә бер кашанда барып җитә алмаслар дип әйтә Аллаһ илчесе. Димәк, мөхтәрәм җәмәгать, менә без сезнең белән күп әз генә вакыттан соң ушбу чорга керәбез. Ушбу вакытка керәбез. Һәм шул изге чорда, шушы Зөлхиджәнең 10-нчы көнендә, 1-нче 10 көнендә безнең башкарган хәтта гадәти генә изгелек, хатыныңа елмаю, кардәшеңне көләч йөз белән каршы алу, хәтта бүләк итеп бер финик җимешен генә тапшыру, ул җәмәгать сиңа күп әҗр саваплар белән кире әйләнеп кайта. Һәм менә бу мөхтәрәм җәмәгать әлбәттә Аллаһ Тәгаләнең зур бүләге. Ел дәвамында, әлхәмдүлилләh, бар Рамазан ае. Рамазан аенда киләбез таравихларга, тыңлыйбыз дәресләрне, Коръән укыйбыз, безнең инде тәкъвалыгыбыз, иманнарыбыз арта. Рамазан тәмамлангач, кеше нинди дә булса теге спад хис итә. Һәм күп бер вакыт үткәч, Аллаһы Тәгалә аңа Зөлхиджә аен бирде. Зөлхиджә аенда тагын бу багажларын җыеп, тагын әҗр савап алып, тагын шулай әкренләп аның тормышы күтәрелә, аска төшә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, бу Аллаһы Тәгаләнең безгә биргән рәхмәте һәм безнең зәгыйфлегебезне күреп, Аллаһ безгә шулай ярдәм итә. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, ни өчен Зөлхиджә аеның бу 10 көне иң фазилатлы көннәр булып санала? Сәбәбе нәрсәдә? Галимнәр әйттеләр, моңа бик күп төрле сәбәпләр бар, һәм шуларның берсе Аллаһ Тәгалә Зөлхиджә аеның 1-нче 10 көнен Коръәндә искә алды ди. Фәҗр сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Вәл фәҗр вә лаялин ашр." Таң ату белән ант итәмен дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм шушы 10 төн белән ант итәм дип әйтә. Һәм менә бу аятны тәфсир кылганда бөтен галимнәребез монда сүз Зөлхиджә аеның 1-нче 10 көне турында бара дип әйттеләр. Һәм үзегезгә кагыйдә итеп алыгыз. Коръәндә нинди генә аят булмасын, яки Пәйгамбәребезнең Коръәндә нинди генә аят булмасын, әгәр дә Аллаһ Тәгалә нинди дә булса эш белән ант итә икән, у димәк бу эш бик тә әһәмиятле. Димәк бу эш бик тә фазилатлы һәм Аллаһ каршында зур урын алып тора. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, бу Коръән аяты безгә Зөлхиджәнең 1-нче 10 көне иң фазилатлы көннәре икәнлеген аңлата. Монда сорау туырга мөмкин. Без менә 2 ай элек кенә Рамазан аен тәмамладык. Рамазан аен үткәрдек. Һәм анда Рамазан аеның соңгы 10 төнендә гыйбадәтләр кылдык, кадер кичәсен изләдек. Ул хәзер хәерле көннәр, хәерле төннәр түгелмени дигәч, галимнәр булай дип әйттеләр. Дөньяның ел дәвамында иң хәерле көннәре Зөлхиджә аеның 1-нче 10 көне. Иң хәерле төннәре
Ул ди Рамазанның соңгы 10 төне. Ни өчен? Чөнки ул төннәр арасында Кадир кичәсе булырга мөмкин. Шул Кадир кичәсе сәбәпле Аллаһы Тәгалә Рамазанның соңгы 10 төнен, ночь, аны айрыша күрсәтте. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, димәк, бу иң хәерле көннәр булып санала. Һәм әгәр дә уйлап карасак, кеше 10 көн дәвамында нәрсә эшли? Нинди изгелекләр кыла, нәрсәсе белән бу безгә кадерле булды? Зөлхиҗҗәнең 1-нче 10 көне. Карасак, кеше ураза да тотарга мөмкин ул көннәрне. Ул намазларын башкара, ул зикрләрен кыла. Һәм Зөлхиҗҗәнең соңгы 12 көнендә нәрсә башлана? Хаҗ гыйбадәте башлана. Һәм малы, мөлкәте, байлыгы булган кеше, һәм шулай ук сәламәтлеге булган кеше, ул гадәти вакытта инде, хәзерге вакытта инде үзегез күрәсез дөнья хәлләрен ишетеп торасыз, ләкин гадәти вакытларда кеше җыелышып, иман ияләре Мәккәгә ашыгалар. Һәм Мәккәдә, Мина үзәнендә, Гарафат үзәннәрендә хаҗ гыйбадәтләрен башкаралар. Хаҗ гыйбадәте, намаз, ураза, закат белән бер рәттән динебезнең 5-нче баганасын тәшкил итә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать Ибн Хаҗар Аль-Асқалани, Аллаһ аннан риза булсын, ул булай дип әйтте. Һәм ни өчен Аллаһ Тәгалә бу 10 көнне айырып алды ди? Чөнки бу көнне дип әйтә Аллаһ Тәгалә бөтен гыйбадәтләрне бергә җыйды дип әйтә. Ул намазын да бергә җыйды ди, ул уразасын да бергә җыйды, ул садакасын да бергә җыйды, ул хаҗны да, курбаннарны да барысын да бергә шушы 10 көн эчендә җыйды дип әйтә. Димәк, бу безгә эшли алырлык. Димәк, бу безгә файда алырлык, прибыль җыярлык, байлык җыярлык, ахирәт байырлыгы җыярлык иң яхшы һәм иң күркәм вакыт булып тора. Бу безнең эш сезоны, мөхтәрәм җәмәгать. Бу безнең иң кызу көннәребез булырга мөмкин. Әмма ләкин, мөхтәрәм җәмәгать, вакыт бик тиз уза. Нәрсә генә эшләсәң дә, вакыт үткәнен сизми дә каласың. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, мәчеттә намазда үткәрсәң дә, йортта, өеңдә, караватка ятып, түшәнгә төкреп ятсаң да, нәрсә генә эшләсәң дә, вакыт уза да китә. Һәм акыл иясе, хикмәт иясе ул вакытын файдалы үткәрергә тиеш. Чөнки әгәр дә бүген кеше эшләми икән, акча тапмый икән, хезмәт хакы алмый икән, аның иртәгә ашарга әйберсе булмаячак. Аның берсе көнгә балаларын киендерергә, кием сатып алырга акчасы мөмкинлеге булмаячак. Аның кыш көне, әгәр дә ул авылда бер җирдә яши икән, утынын хәзер әзерләмәсә, аның кыш көне өендә салкын булачак, катып үләчәк. Шулай ук без дә, мөхтәрәм җәмәгать, безнең күңелебез, иманыбыз да, әгәр дә хәзер эшләмәсәк, ахирәттә, Аллаһ сакласын, суыклардан һәлак булырга мөмкинбез. Ахирәттә буш кулдан, ярлылыктан, үлчәү мизаннарының җиңел булуыннан без харап булырга мөмкинбез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа безгә менә шушы вакыт эшләргә, гамәл кылырга иң кулай вакыт булып тора. Һәм галимнәребез әйтүенчә, бу 10 көн башында без нәрсә эшли алабыз? Нинди гыйбадәт кыла алабыз дигәч, галимнәр берничә төр гыйбадәтләрне безгә искә төшереп үтәләр. Беренчесе ураза тоту. Зөлхиҗҗәнең 1-нче көненнән алып 9-нчы көненә хәтле ураза тоту. Бу мустахаб ураза. Фарыз яки ваҗиб ураза түгел. Һәм пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейхи ва саллям аннан хәбәрләр юк. Ул шушы 9 көнне ураза тоткан дигән әйберләр юк. Әмма ләкин кайсы бер китапларда риваят кылына, пәйгамбәребезнең хатыннары, мөэминнәрнең аналары, алар бу 9 көнне уразада үткәргәннәр икән дип искә алына. Әмма ләкин, мөхтәрәм җәмәгать, үзебез дә уразада булып та башка кардәшебезне, муслим дустыбызны яки муслимә кардәш хатын-кызны әгәр дә ашаган килеш күрсәк, без аңа бармак белән төртеп күрсәтеп, син нәрсә эшләдең, син нинди харам эш кылдың дип
без алай реагировать итәргә тиеш түгелбез. Чөнки бу мустахаб ураза. Үзең тотасың, әлхәмдүлиллә. Ләкин башка кеше бу уразаны тотмаса, ул хәзер харап булды, зур хата кылды дигән сүз түгел. Әйе. Һәм шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, бу 10 көннең 9-нчы көнендә Гарафа көне. Гарафа көнендә хаҗилар гадәттә алар Гарафа үзәненә умтылып, анда басып торалар, дуга кылалар көне буена. Кояш зениттан киткәннән соң, өйле намазы булганнан соң, кояш байыганчыга хәтлек алар дугада Аллаһ Тәгаләдән мәгъфиратын сорап, гөнаһларының ярлыкануын сорап, шунда басып торалар. Һәм аларга бу эш тиешле. Без хаҗда булмаганнар, безгә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям ул көнне уразада булырга чакырды. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә иде, Гарафа көненең уразасы үткән елның һәм киләсе елның гөнаһларын сөртә дип әйтә. Ягъни сөртүче Аллаһ Тәгалә, ләкин ураза сәбәп булып тора шул гөнаһларның гафу кылынуына. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, әгәр дә birinci көннән алып 8-нче көненә хәтлек ураза тота алмасаң да, син 100% шушы 9-нчы көнне уразада үткәрергә тиешсең. Ул уразадан мәхрум калырга тиеш түгелсең. Һәм иншаллах без үзебез дә Кабан арты мәчетендә, Закабанная мечеть, иншаллах, в этот день, в день Арафа, организует ифтар, коллективный ифтар, иншаллах, в шатре, если все будет все нормально, если обстановка будет хорошей, будем организовывать ифтар, чтобы каждый из постящихся мусульман смог прийти и поужинать, покушать ифтар, и мужчины, и женщины. Поэтому не пропустите пост в день Арафа, о котором сказал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Пост в день Арафа является причиной прощения грехов, совершенных в прошлом году и в будущем году. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, димәк, birinci 10 көндә без ураза тота алабыз. Шулай ук Аллаһы Тәгаләне искә алу, зикр итү, тәһлил, ла илаха илляллах, тәсбих, субханаллах, вальхамдулиллах, ва ла илаха илляллах, валлаху акбар. Һәм башка төрле зикрләрне күп иттереп кабатлау, ул, мөхтәрәм җәмәгать, шулай ук бу birinci 10 көндә дә безгә тиеш булды. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Ва язкуру смаллаһи фи айямин маълумат". Ягъни Аллаһның исемен искә алыгыз махсус билгеле көннәрдә ди. Күпчелек галимнәр әйттеләр, менә шушы махсус билгеле көннәр ул ди Зулхиджаның birinci 10 көне дип әйттеләр. Һәм шуңа зикрләрне әйтү, Аллаһ Тәгаләне искә алу, кабатлау, һәм зикрләр, әлхәмдүлилләh, алар бик күп төрле, шуларны кабатлап йөрү, ул, мөхтәрәм җәмәгать, һәммәбезнең дә кулыбыздан килә торган эшләрнең берсе. Һәм шулай ук башка төрле гыйбадәтләр, нәфил намазлары булсынмы, Коръән уку булсынмы, яки садака булсынмы, яки хәтта әти-әниеңә яхшы мөгамәлә. Дустыңны елмайган рәвештә каршы алу, нинди дә булса башка төрле изгелекләр. Һәм Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям безгә нәрсә дип әйтә? Җәһәннәм утыннан бер кечкенә генә ярты финик кадәр булса да сакланыгыз дип әйтә. Старайтесь остерегаться от огня хотя бы половины финика дип әйтә. Валяу бишикки тамра. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, изгелек аның бар зурысы, аның бер кечесе. Ләкин мөмин ул зурысыннан да, кечесеннән дә ширканырга тиеш түгел. Шулай ук Пәйгамбәрбез әйтте: "Ла тахқиранна минал маъруфи шай'ан". Изгелекнең берсеннән дә йөзеңне шыйма дип әйтә. Не пренебрегай ничем из благих дел дип әйтә. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, шушы 10 көндә аеруча, хәтта елмайырга булса да көч үзебездә тапсак, яки нидә дә булса кардәшебезгә ярдәм итсәк, бүләк итешүме, яки яхшы хәерле сүзме, буларны эшли алсак, эшләү хәерле булыр, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шулай ук шушы 10 көн дәвамында нәрсә башкарыла? Курбан чалу. Курбан чалу, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә Коръәндә Пәйгамбәрбезгә: "Фасалли ли раббика ванхар", Раббың ризалыгы өчен намазын башкар,
һәм корбан чал дип әмер итә. Һәм шуңа Абу Ханифа мәзһәбендә корбан чалу ул хәтта ваҗиб булып тора. Мөмкинлеге булган кеше үзенең мал мөлкәтендә, акчаларында көмеш нисабы кадәр булса да, акчасы булса, ул бүгенге көндә 36 мең, кемнең бүген 36 меңе җыелып торса, үзендә булса, ул корбан чалырга тиеш дип әйтәләр галимнәребез. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, 1 ел тулган сарыкмы яки кәҗә булсынмы, яки симез булса, 6 айлык сарык та ярый, яки 2 еллык сыермы, бозаумы, танамы, үгезме 2 елы тулган булырга тиеш, яки инде кемнең мөмкинчелеге бар 5 еллык дөя булсынмы, менә булар корбанга чалына. Шуңа мөмкинлегез булса, мөхтәрәм җәмәгать, корбан чаларга ашыгыгыз, һәм Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте ул ите дә ул сезнең карамакка кире кайта. Ягъни теләсәгез тулысынча таратып бетерә аласыз. Теләсәгез туганнарыгызга, дусларыгызга, мохтаҗларга биреп бетерә аласыз. Теләсәгез үзегезгә дә калдыра аласыз. Аллаһның рәхмәте. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, корбан чалу синең йөрәгеңнән Аллаһы Тәгаләнең ризалыгын өмет итеп омтылуың менә шул тиешле корбан чалганда. Һәм шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, ахыр сүземдә әйтәсем килә, Зөлхиджә аеның 10 көнендә без эшли алырлык зур изгелекләрнең берсе ул тәүбә кылу. Тәүбә башкару. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә иде, Адәм баласы дип әйтә, "Куллу бани Адама хатта". Һәр бер Адәм баласы хаталанучы дип әйтә. "Ва хайрал хаттаина тәввабун". Һәм хаталанучылар арасында иң хәерлеләре тәүбә кылучылары дип әйттеләр. Арабызда беребез дә фәрештә түгел. Беребез дә бер гөнаһсыз сабый бала түгелбез. Кемдер кайчанда булса хаталанган, абынган, ялгышкан. Һәм менә шушы хәзерге вакыт, мөхтәрәм җәмәгать, безгә тәүбә кылырга иң хәерле вакыт булып тора. Тәүбә кабул булсын өчен аның 3 шарты бар. Кайсы бер вакытта 4нче шарты да өстәлә. Беренчесе, эшләнгән эшеңә син сожалеть итәргә тиешсең. Ягъни үкенергә тиешсең, үкенү булырга тиеш. Нигә мин моны эшләдем? Хәерле, тәмләп, рәхәтләнеп, бар иде вакытлар, шулай эшләгән идем дип, алай түгел мөхтәрәм җәмәгать. Синең йөрәгеңдә үкенү булырга тиеш, шул гөнаһка карый. Икенчесе, ул гөнаһны эшләүдән син туктарга тиешсең. Һәм өченчесе, үзеңә бүтән бу гөнаһка кире кайтмыйм дип сүз бирергә тиешсең, нык торырга тиешсең мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шулай ук кайсы бер вакытта 4нче шарты да өстәлә, әгәр дә кешенең эшләгән гөнаһасы башка кешенең малына яки хакына кергән икән, аннан гафу үтенү кирәк. Аннан бәхилләштерү кирәк. Аннан шушы гөнаһыңны хәләлләштерү кирәк мөхтәрәм җәмәгать. Ягъни ул сине гафу кылсын. Ягъни аның претензиялары бетсен дип тырышырга тиеш мөхтәрәм җәмәгать. Шул шартлар үтәлгәндә генә Аллаһы Тәгалә тәүбәне кабул итә һәм гөнаһларны сөртә. Ат-таибу миназ-замби каман ла замба лах. Тәүбәдән арынган кеше һәм инде тәүбәне ихлас күңелдән башкарган кеше ул бөтенләй гөнаһсыз булган кеше кебек булыр дип әйтәләр галимнәребез. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә безгә бу 10 көнне хәерле рәвештә үткәрергә насип кылсын. Безнең тырышлыгыбызны арттырсын. Безгә гөнаһлардан арынырга шушы 10 көн бер сәбәп булса иде. Һәм изгелекләребезне тагын да күбрәк башкарырга Аллаһ Раббыбыз һәммәбезгә дә тагын бер ярдәмен насип итсә иде. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.